584 хәдис Ган Әби Сагидин Әл-Худри. Абу Сагид Әл-Худри хәбәр итә, әннә раҗулан сәлләмә галя Расулилләхи саллаллаһу алейхи ва саллям ва хуа фи салат. Бер вакыт пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям намаз укыганда аңа бер кеше сәлам бирә. Сәлам бирә, фарадда наби саллаллаһу алейхи ва саллям бил ишара. Һәм шунда Аллаһның илчесе аңа иша, иша, ишарат белән, ишарат белән җавап бирә. Ягъни сүз белән түгел, ә ниндер ишара белән, ә? Ниндер билге белән җавап бирә. Фәләммә сәлләмә кала ләху нәби саллаллаһу алейхи ва саллям һәм намазын укып бетереп сәлам биргәннән соң, намаз сәламен биргәннән соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә бу кешегә: "Ин инна кунна нарудду салама фи салатина." Без ди моңынчы сәламгә намазда сәлам җавап бирә идек ди, ягъни ва алейкум ассалам дип сүз белән. Фанухина ган залик. Ләкин әлән безгә бу ди, хәзер безгә бу тыелды. Хәзер безгә бу тыелды. Шуңа күрә шейх Ибн Баздан сорыйлар, ничек итеп намазда ишара белән сәламгә җавап бирергә дип. Ягъни ишарат белән ничек итеп билге белән намазда сәламгә җавап бирергә дип. Шейх әйтә, я кул белән ди, я инде баш белән ди. Я кул белән ди, я инде баш белән ди. Шуңа күрә син намаз укыганда, мәсәлән, хатын-кыз мәсәлән өйдә намаз укый, ире кайтып керә, һәм ире әйтә сәламу алейкум дип. Димәк, шушы сәламгә я инде кул белән шулай кулын әзенә күтәреп җавап бирергә ярый, я инде баш белән әз генә ягъни шушы сәламгә җавап бирергә ярый. Аңлашылдымы? Тайып. Һәм бүгенге ахыргы хәдис 500.